Апрель айы мектептерге айрыша бир жандылык алып келе. Бу айның алыштыргысыз бәйрәме космонавтика көне. Әлеге көнгә балалар алдан әзерләнәләр. Рәсемнәр, кул эшләнмәләре ясап, бәйгеләрдә катнашалар. Алар өчен уеннар, викториналар оештырыла. Мөһим әйберләр турында сөйләшү дәресе галәм киңлекләрен өйрәнүдә ачышлар темасына багышланды. Мөслим лицейында башлангыч сыйныфлар атналыгы бара. Укытучылар шушы атналык кысаларында 12 апрель космонавтика көненә багышлап күргәзмә һәм рәсем конкурсы игълан иттеләр. Бүгенге күргәзмәдә шул эшләнмәләрне күрәсез, алар инде төрле материаллардан бу 1-4 сыйныф укучылары арасында оештырылган конкурс булды. Галәм серләрен ачучы фән астрономия элек 10-11 сыйныфларда 2 ел дәвамында укытыла иде. Соңрак ул 1 елга калды. Хәзер исә ул физика һәм география предметы эчендә берничә сәгать кенә өйрәнелә. Элек инде астрономия дәресе 10 класста 1 сәгать булып барадыр. Хәзер ул бу елдан яңа фоплар керү сәбәпле астрономия дәресе бөтенләй бетерелде. Һәм ул 9 классның соңгы чирегендә берничә дәрес кенә булып бара. Балаларга үзләре беләсе килсәләр инде, алар инде һәрвакыт мин риза, алар белән өстәмә эшләргә. Космонавтика белән бәйле кайбер мәгълүматларны мөгаллимнәребез җирле материалларга нигезләнеп тә бирә. 2017 елда Мөслим лицейында ачылган Фән һәм гыйлемдә Мөслимлеләр музей зонасында махсус кушымталар аша өстәмә мәгълүматны укырга, Киек Каз юлындагы йолдызлыклар белән танышырга мөмкин. Фән һәм гыйлемдә Мөслимлеләр музей зонасында безнең якташларыбыз турында әзрәк мәгълүмат бар. Аларның берсе Егоров Никон Романович, ул Яңавысы авылында туган һәм беренче космонавт Юрий Гагаринның укытучысы да әле ул. Мөслимебездән чыккан 3 мәгариф министры белән горурлана алабыз. Ул безнең Шәйхелислам Фрейс Фалих улы, Гайфуллин Васил Габдулла улы һәм Борхан Фрафис Тимурхан улы. Безнең мәктәбебездә бар шундый приложение. Аның аша укучылар төрле планеталар, төрле йолдызлар турында күп иттереп мәгълүмат ала алалар. Ул приложение исеме Skywalk. Ул приложениедә безнең төрле созвездиялар, төрле йолдызлар, төрле планеталар турында мәгълүмат бар. Туган җирнең матурлыгын тоеп, хезмәт тире түгеп яшәгән, аның фидакар кешеләре үрнәгендә тәрбияләнгән кеше генә халыкны бер гаилә, кан кардәш итеп тотучы хис, ярату хисен кичерә ала. Бүген илебезгә нәкъ шундый хис белән янардай яңа буын кирәк. Шулай булганда гына галәм дә безгә яңа серләрен ачачак. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе.